Копкан ачып көрү белән биредә уңган хуҗалар яшәгәне күздә ташлана. Чисталык һәм пөхтәлек хакимлек иткән ишек алдында һәр нәрсә сакланырлык. И һәм хуҗалык корылмаларына уңган рәссам искиткеч матур рәсемнәр төшергән дип уйлаган идек. Балачактан һәркемгә таныш персонажларны Усковларның улы Демьян ясаган булып чыкты. Усковларда ул хуҗалыгы техникасының да нинди генә юк. Алар 2004 елдан крестьян фермер хуҗалыгы төзеп, 400 гектар майданда бертөкле культуралар үстерәләр. 400 гектар җиребез бар безнең. Шуңа менә хәзерге көндә 90 гектар безнең азимой будай чәчтек. И 45 гектар безнең печәнебез бар. И калганы инде арпа белән будай чәчәчәкбез, Алла бирсә, яз көне. Быел 100 гектардан артык майданда арпа, 200 гектарга якын майданда сабан будайы һәм көзге будай үстергәннәр. Калган майданнарга люцерна һәм горчица чәчкәннәр. Иске Смыловкада 6 йортта 10 кеше гомер кичерә. Шуларның икесен Усковлар эш урыннары белән тәэмин иткән. Работаю 16 лет. С первого дня, как начали, как работаю. Весной сеем, я уж на тракторе сам сею, сами опрыскиваю, сам косил в этом году. Авыл кешеләреннән тыш хуҗалыкта Башкортстан Республикасыннан да килеп эшлиләр. Бу сезонда Усковларның фермер хуҗалыгында 8 кеше хезмәт куйган. Здесь доволен я и работой, и оплатой, всем. И условия, как к людям относятся, совсем другое. Усковлар үстергән уңышны нигездә үзебезнең фермерларга реализациялиләр. Күп өлеше малларын ашатуга тотыла. Җирләреннән тыш гаиләнең ихата тулы мал туарлары да бар. Күпләп үгез, дуңгыз асрыйлар, быел умартала тергезгәннәр. Файдалы, файдасыз дип әйтеп булмый, барыбер аны бит инде ул банкка акча салган шикелле бит инде. Менә ул бит андый сумма акчаны, например, 80 меңгә, 70 меңгә сатасың икән үгезне. Ул бит инде живой акча. Ул акчаны булай, менә ул үгезгә вкладывать иткәндә әкренләп вкладывать итәсең бит инде. Күпмедер печән аласың, күпмедер зерно аласың. И шуңа күрә банк шикелле тора дип уйлыйм инде мин. Земля моя большое поле, полито потом, не водой. Здесь утром пламенеют зори, и звезды падают в восход. Здесь рокот дизельных моторов не умолкает круглый год. Балалар атна сайын кайтып әти-әниләренә булышып китәләр. Башкача мөмкин дә түгелдер. Бу кадәр зур хуҗалыкны, басу кыры кадәр ихатаны җыештырып, гөлбакча итеп тотар өчен уртак көч, күмәк, тырышлык кирәк бит. Гаилә членнарының шулай бердәм булуы уңышларының серен тәшкил итә дә инде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.